Жолны бозалар инде, бозалар. Марсель Казанков Келәтле һәм Ключ труда авыллары юлларында зур йөк машиналарын еш очрата. М7 федераль трассасын төзи башлагач, җирле халыкта безнең юллар эштән чыгар дигән бер барлыкка килә. Они же оттуда ездили раньше, вот по той дороге, сейчас отсюда ездят. А по той это откуда? Ну вот там у них новая дорога, они сами там выложили. Менә бу юл буенча 5 минут сайын диярлек зур йөк машиналары йөри. Уң якта Келәтле авылы урнашкан. 4 чакрымнан соң Ключ труда бистәсе. Авыл халкы федераль трассаны төзеп бетергәнче бу юллардан чакыр гына калыр дип борчыла. Бу юлга инде 30 еллап бардыр инде. Бер төзәгә шулай инде ясадылар да, шуның белән бетте инде. Инде яздык та, бөтен кеше дә җыелды инде. Ну, юл бер дә селкенмәй инде. Шулай ясалган, шулай тора. С 90-го года вот эту дорогу никто не ремонтирует. А большегрузы сейчас ездят. И что это будет? Вы же видите, в каком состоянии, особенно вот эта часть. Там же ужасно она уже. Казан-Екатеринбург тиз йөрешле маршрутында төзелеш эшләре проект буенча 3 этапта алып барыла. Икенчесенең озынлыгы 24 чакрымга якын. Бу Түбән Кама һәм Яршаулы шәһәрләрен әйләнеп узучы юл. Ул 4 полосадан тора. Биредә 8 күпер, 2 юл үткәргеч һәм 1 транспорт чишелеше ясаячаклар. Төзелеш эшләре тәмамланганчы подрядчы оешма төзекләндерү эшләрен дә башкарырга тиеш. Проектом строительства нового направления трассы М7 Волга М7 трассасының Түбән Кама һәм Яршаулы шәһәрләрен урап үтүче яңа өлешен тегән вакытта юлларга зыян килә икән, алар төзекләндереләчәк. Моның өчен акча каралган. Бу эшне проект тәмамланганчы 2024 елның июль-август айларында башкару планлаштырыла. и еще до завершения проекта. Яңа трасса төзелешендә эшләүче зур йөк машиналарының маршруты шәһәр җитәкчелеге белән килештерелгән дип аңлата башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Радик Хаҗиев. При строительстве дороги М7 М7 трассасының яңа өлешен төзегәндә башка юлларга зыян килә икән, әлбәттә алар төзекләндерелергә тиеш. Яңа трассаны тапшырганда без барын да яхшылап тикшереп карап чыгачакбыз. анализ производить по акту осмотр при сдаче уже новой трассы. Шуңа күрә Келәтле һәм Ключ труда авылларында яшәүчеләргә борчылмаска киңәш итәләр. Аларның юллары тәртипкә китереләчәк. Түбән Кама районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.